Yanlarına da şakırmıysın. Min kelem sizge. Üzüme şakan. Mine mantık kışlı sizde Fazlıyevlar. Ruslan Kirametdinov tanımadın? Hem bişisi Альтушка. Üzünüz tabak kuşattık seni diye. Min bilgi tekşiri boyunca master. Şu nasıl mera işligine çıktı. Min de barısında bilmem. Durmuş ileteç. Tыңлаттыраlar mı? Мүмкін итini жырлап отыралар да тыңламайм деп. Senin hatasız bulsun niye bak? Her yine bir yapmadı biz mektepten. Dərəs başlana, sonra qalışlarını kabinetқа кіртмем, алдан o кисәтіп қоям. Соңа қалушылар yok, әне бүтінсі де экран қаршында жиылған. Демек, парта тапшыру башлана. Һәм аның оқытушылары мин Айдан Мухин, һәм минем әнием Гөлназ Сафарова. Тапшыруда йолдызлар балалары белән мәктәп программасын һәм башка өлкәләргә караган сорауларны белүдә ярыша. Һәм без кем акыллырак, олылармы яисә балалармы дигән сорауга җавап эзләячәкбез. Җиңүче иң зур бүләк, түгелрәге 5ле алачак. Бүген безнең класстагы укучылар танылган артист, җырчы һәм аның улы. Фазлыевлар. Bütün әйберне әйтеп бирдең инде. Димәк, Азат Фазлыев һәм Аяз Фазлыев арасында батл булачак бүген. Исәнмесез? Исәнмесез укучылар? Исәнмесез укучылар? Bular da bilemağanıyım. Укучылар дип син кайчан эндәштеләр соңгы тапкыр? Соңгы тапкыр университетны санасак мыйны. Юк, син мәктәпне сана, мәктәп еллары. Мәктәпне санасак 2025-нең майында. Ага, 11-сенә. 2025-нең майында. Мин дә ничек 2025 мин аңламадым дип санап торам әле. Ага. 20 ел элек. 20 ел, менә 20 ел булай бетерәгән. Нинди укучы идең син анда? Мин Син бит әле шуны әйтергә кирәк, син укытучы малае. Синең әниң укытучы. Әнием минем укытучы, мәктәп директоры. Булып эшләгән кеше. Но теге нәрсә бит. Син отличник булгансың инде алайса. Юк, отличник түгел Мигнас. Яратмыйм, без малай кешеләр битне яратмыйбыз. Но мин һәм дә малай каршында син бит нәрсә сөйләтәсең миңа. Сөйләтәм, кешеләр каршында. Мин алар өчен отличник булайты. Дәрестә. Но төрле билгеләр бар инде. Эшледә бар, икелдә алганым бар. Эме? Ну, була ударнигы иңме отличник идең? Менә минем шундый әйбер инде. Бер төшәм, бер менән бер төшәм. Нестабильный. Әйтәләр имсез, син директор малае, сиңа шуңа күрә билгене күтәреп куялар дип. Шуңа күрә бит билгене күтәреп куймадылар, директор малай булган күрә. Безнең бик каты кырыс кеше, инде кырыс кеше идем эштә булганда. Ул миңа теге линейкага да мине чыгарып астыралар, тәртип бузганнан соң. Яни үзе чыгып Фазлыев, ничә шулай торып сүгәйде, чит баланы сүккән кебек. Мен әйтәм, берсен әйттем, әни мин бит син улың иде дигәнем, мәктәптә син минем улым түгел диде. Аяз, син ниченче класста укыйсың һәм билгеләрең белән ничек синең? Мин 9 класста укыйм, билгеләр яхшы. Дүрләр, бишләр. Син бит һәр вакыт йөрисең төрле бәйгеләргә, әйме? Менә бүген мөмкинлек белән файдаланып, шуны әйтәсем килә, искиткеч бии. Аяз, мин һәр вакыт карыйм, сукланам, төрле чемпионатларга йөртәләр сине, әти-әниләрең команда белән урыннар ала киләсең. Әфәрин, бу чынлап та зур үрләрне яулай бару дигәнне аңлата. Шуңа күрә киләчәктә дә уңышлар телибез сиңа беренчедән. Икенчедән, ничек шулай менә бәйгеләрне калдырмыйча йөрү, бию һәм параллель рәвештә әле мәктәпне алып бару авыр битер бит. Авыр, дисциплина булырга тиеш инде. Тырышырга. Всё җитте. Нәселдән киләде. Үземә ошаган. Үземә ошаган, димме? Үземә ошаган. Аяз, сиңа өйдә кемдер дәресләр белән булышамы? Юк, үзем эшлим. Тикшерәләрме, контрольдә тоталармы? Ничә дүртле, синең ничә бишле дип? Тотмыйлар. Мин киләм сезгә. Ул безнең дисциплина дигән сүзне әйтте бит. Мен карыйм да, безгә караганда да ул дисциплинированныйрак дип әйтәсем килә. Шуңа күрә аның өчен борчылмыйм мин. Сиңа бүген үзең өчен борчылырга кирәк. Чөнки аның әле белемнәре свежий, кем әйтеп эшли. Менә хәзер ул беләчәк, без кемне кем җиңер, батлны башлап җибәрәбез. Әзер булсагыз, беренче дәресебезне башлыйбыз. Беренче турыбыз Нәкия Зөлкарнәевна. Кем? Аптырама, барысы да бик гади. Бу бит режиссерның беренче укытучысының исеме.
Bu turda qatnaşучыларыбыз мәктәп программасыннан алынган сорауларга җавап эзләячәк. Bir dürüst cevap, bir bal. Безнең беренче фән ул логика, мантык. Без уйладык та тормышта да мантык бик кирәк. Шулай без шуңа күрә иң җиңел, минемчә җиңел. Мантыксыз булмый, бөтен җирдә дә кирәк мантык. Җиңел сорауны бирәбез хәзер. Әгәр дә Азат Фазлыев һәм Аяз Фазлыев 12 ел элек туган булсалар, аларның һәрберсенә ничә яшь булыр иде хәзер? Дөрес җавап язуга шундук кыңгырауны шалтыратырга кирәк. Җавабы? 12. 12. Аяз? 12. Но мен монда никдер бүтән җавап Тәмит нәселдән күчә димисең. Мантык көчле сездә Фазлыевлар. Мантык бик көчле бездә. Телекран каршында утыручылар арасында ялгыш җавап бирүчеләр булды микән? Социаль челтәрләрдә бар, кайбер кешеләр сорыйсың, үзенең яшендә минус 2 генә алалар да шулай дип җавап бирәләр. Әлен җаваплар бирә. Бут алалар. Монда икесе дә дөрес җавап бирде, ләкин Азат әз генә. Тизрәк булды, шуңа күрә бер балны кемгә бирәбез? Опыт зур бит. Икесенә дә бирәбез дип уйлыйм. Аяз 1 бал, Азат 1 бал. Игә кайта икән. Һәм безнең икенче дәресебез география. Ничек сезнең география белән эшләр? Бер-берегезне карап Океандагы кебек дип әйтте. Ну син чит илләргә еш йөрисең. Менә чит илгә йөрим. Менә минем ничек 10 класста микән минем эш чыкты географиядан. Так. 11-дә эш чыкты бүген географиядан. Әйе. Ничек картага чыгардылар да мине. Без бит малайлар. Номенклатура бирәдерик бит инделек. Илнең теге башкаласы белән. Таба алмадым да, мин шул вакытта әйтәм, үзегез табып күрсәтегез әле дигән. Миңа эшлегенә чыкты. Шуннан бирле мин чит илләрен теге картадан эзләп барам гына. Мин теге ничектер география зур бит инде, менә хәзер миңа кызык. Мин аны хәзер укырым. Гөлназ. Хәзер укытабыз Азат. Хәзер укытабыз Азат. Безгә бик кызык булачак. Хәзер тиз генә илләр буенча сәяхәт итеп алабыз. Менә Аяз үзенең бальный биюләр белән кайсы илләргә барыр? Азат кайсы илләргә сәяхәт кылыр? Без хәзер күрербез. Чөнки менә хәзер экранда чыга безнең аләмнәр. Күрәсезме? Монда безнең аләмнәр, аләмул флаг дигән аңлат Аяз кемнәр белми сезнең өчен дә әйтеп үтәбез. Монда безнең илләрнең исемнәре. Һәм сезгә әлеге кагазны ачып, үзегезнең битегезне илләр белән шушы аләмнәрне туры китергә кирәк. Кайсысы ничәнче санга туры килә? Иң беренче язып бетергән кеше шундук кыңгырауга шалтырата. Ашыкмагыз, әкрен генә, уйлый гына саннарны аләмнәр белән туры китергез. Аяз белән Азат биремне эшли торган арада тамашачылар, сез дә үзегезнең белемнәрегезне тикшереп карый аласыз. Географияны никадәр яхшы беләсез икән. Хәтта яхшы белсәң дә бит ул еллар үтү белән онытыла. Менә дөресен әйткәндә мин дә хәзер монда тикшерәм. Мин дә барысын да белмим. Дөресен әйтәм, барысын да белмим. Син беләсең? Мин берсен генә белмим. Берсен генә белмисең? Менә монда икенче төрле икән, телевизорда икенче төсле икән. Шуңа күрә мин төсләреннән аерылмыштыр. Күрәсезме? 40 яшь тулганда кешеләр шундый хәйләкәргә әйләнәләр алар әйтегә. Шума балык кебек кенә ясай башлыйлар. Тормыш өйрәтәч. Менә монда әле утыра теге чын күңелдән ихластан дөрес җавап бирүчеләр. Хинстанны әтиң белде. Әйдәсең, беләсеңме нәрсә эшлибез? Азат. Була бит әле теге укучылар бер-берсенә ярдәм итәләр, име? Шуңа күрә менә бу укучы белми Хинстанны, син аңа бармак белән күрсәт әле, ничә санын язырга. Бармак. Так, кайсына мен кайсы Хинстан. Бу әйтсә укучы күрә инде. Укучыга күрсәтмичә генә. Не укучы гадәттә бит ул шундый теге усал итеп парталар арасыннан йөри булай итеп карап. Ничек мин үз балама күчергә өйрәтим. Йөри укучы мин Әнигә ашап киттең син. Мин экзамен биргән, әни шулай йөри иде. Әйе, улар йөриләр бит укучылар, йөриләр. Белмәгәннәр алар. Аяз. Белмәгәннәр алар менә булай итеп әзерләп күрсәтергә дә мөмкиннәр. Укучыны яратсалар, якласалар. Там кайсы таныш икәнсең мин буларны. Синең биттеме синең? Ага. Шалтыраткан грауны. Парам-парам-пам-пам-пам-пам. Аяз, так мысын каплыйбыз булай. Аязны тикшерергә вакыт кирәкме? Юк. Ярар.
Так, қараймыз. Нишләп малайлар һәрвакыт шулай дип әйтәләр? Без мәктәптә укыганда да малайлардан сорыйлар, тикшергә вакыт кирәкме дип, малайлар гел юк диләр. Алар менә язганнар икән, алар үзләренә 100% ышаналар. Ә кызларга әйтсәң, гадәттә, тагын бер вакыт кирәк тикшергә. Кирәк дип бездә кирә алабыз, кирәкмәгән очракта да хәтта. Менә теге әйтәләр әле, ашап тыймаганны ялап тыңасың дип, кит инде, яласын инде, яласын, карасын. Кызлар үзгәрмәгән микән ди, Карасын инде. Ә мин тикшерә торам. Бunda bütüsü de dürüst. Бөтенсе дөресен тикшереп Bütüsü чыкты. de dürüst, әйе. Ая. О, малай, Афәрин. нәселдән килә. Син биш чыгам географиядан? Юк. Кем син укытучың исеме? Гөлсара Зитовна. Менә әйдә камерага кара да зур сәламыңны юлла. Күрәсезме, мин бик тырыштым, сез мине бик әзерләдегез дип үзеңне рәхмәтләреңне әйт. Гөлсара Зитовна, бик зур рәхмәт сезгә. Сез биргән белемнәр белән Аяз әлеге дәрестә бишле билгесенә лаек булды. Афәрин, молодец. Мин флаглар җитмәгән кебек миңа. Шапмаклары әзрәк, флаглары җитми. Менә флаглар җитмәгән Берничә санны берничә илдә язып куйдыңмы әллә инде анда? Мин уже калганнарны буш урыннарга гына язып чыгам. Калган эш Азат, яз да. Ничәнче җитмәде минем? Бер. Юк, Азат, беләсең инде категория укучылар рәтенә керде. Күп сөйләшүче. Кемдә дәшми, алар тиз генә эшләр дә куялар. Ә бар менә шундый категория укучылар, алар сөйләшәләр. Аны нәрсә эшләгәннәрен оныталар алар, ләкин андый кешеләрдән менә дигән артист чыга. Хата бармы? Дөрүст карап алыйк. Әйдәгез карап алыйк. Хатасыз булсын диеме? Юк, хатасыз булсын инде диге. Хатасыз итергә тырыш, аннан яшәрбез. Айсы илне бутаган? Вьетнам, Так. Ирландия һәм Сербия. Кемнәр хәзер шулай буталып бетте, әйдәгез экранга күз салыйк, дөрес җаваплар бирде. Татарстан флагында нинди төсләр бар? Яшел, ак һәм кызыл. Бинго. Ничә балл бирәбез без Аяз белән Азатка? Әйдәгез инде бүлешик, санашык. Мин балны Аязга бирәбез дип уйлыйм. Килешәм, ул дөрес җавап бирде, хатасыз җавап бирде, шуңа күрә плюс 1 балл Аязга. Булды, хәзер дәресләрне онытабыз. Димме? Баш миенә әзрәк кенә релакс бирәбез һәм күчәбез сез яраткан, сез белгән категорияга, ул җырлар. Бу турның исеме Крашлар. Крашлар дип атала. Биредә без катнашучыларга төрле җыр крашлары, ягъни кумирлары башкарган җырларны куярбыз. Ике җыр бер юлы уйналачак. Аларга нинди җырлар икәнен аңларга кирәк. Бер дөрес җыр 1 балл китерә. Син кемнәрне тыңлыйсың менә Азат? Минме? Әйе. Мин Гүлнар Сафарова, Искәндәр менә аларны бик дуэтларны яратам. Менә дөресен генә әйткәндә. Безнең бер җырыбыз бар, Искәндәр Хәйруллин белән Азат шуны әйтә, гел шуны Җырлыйм, бик матур җыр. Сиңа җырларга агата. Рәхмәт, гүзәл. Менә хәзерге вакытта машинада син кемне тыңлап йөрисең? Кемнең җырларын? Мин машинада Төп өчлекне Мин билгеле. машинада бөтенләй җыр тыңламыйм. Менә шундый әйткәндә. Юлда да? Әйе, менә мин кичә кайтканда, юлда инде булганда Сирина Зәйнетдинова тыңладым. Так, Сирина Зәйнетдинова. Анасын Көчле хатын-кызларда йөриләр? Руслан Кираметдинов тыңладым. Мин аның Русланның соңгы җырышы теге. Әйе. Яшь якта әйтә алдым микән, юк микән сүзләремне. Әйе, шул җырны яңа җырын чыккан тыңладым. Аннан соң Салаватовый да булды инде анда. Аяз, ә син нинди җырлар тыңлыйсың? Мин рус җырларында, татар җырларында тыңлыйм. Татар җырлардан мин әтәнин тыңлыйм инде. Яйсана син тыңлап торалармы? Мөмкин үтүне җырлап утыралар да тыңлыйм инде. Җырлап торалар? Өйдә җырлыйлармы? Ие. Без бит ашаганда җырлап кына яшәбез. Җырлапмы? Кайсы күбрәк җырлый иде? Әни. Әтиң кушыларына. Ие. Мин бас биреп торам, бас. Димәк, хәзер без икенче турыбызда ике җырны бер юлы куячакбыз. Һәм сез шул нинди җырлар икәнен әйтергә тиеш. Башлыйбызмы? Әйдә. Аңлатып. Беренче җыр, беренче микс. Татарчасы тоны була, Азат. Нурминский. Нурминский. Плюс 1 балл. Нурминский тавышын бута булмый. Тегесе русча?
Әйе. Мен бит тыңламаймын русша. Сен де тыңламайсың бит. Мин, рахмат бик зор. Мында Нурминский басты бу кешене. Дұрыс Мында эшләде. Нурминскийның тавышы гына ишетелде. Әйдәгез тагын бер тапкыр тыңлап карыйк. Чтоб там прокурен был, у нас с тобой выигравших нет, вижу просто дорогу к тебе не забыти, стаканом храню шу. Стоп. Минем бер идея барлыкка килде. Аяз ул вообще жер буенча белгеч түгел. Менә жер буенча безнең белгеч бу якта утыра, әйме? Аяз ул безнең бию буенча белгеч. Шуңа күрә Аяз, әгәр дә син хәзер импровизацион рәвештә менә шушы җырга бальный биюдә берәр хәрәкәт күрсәтсәң, без сиңа сразу 2 балл бирәбез. Мен бу ритмга бейген юк әле. Мен бия алам. Так, ну. Минем бию туры килә. Әйдәгез ул Жоқ, кышлап каршылык Бальди, әле. нәрсә ул, Азатны алкышлап каршылап, Бальди, чөнки нәрсә ул? Азат үзенең сольный концертында биеде. Мен бит Син бальмеймін. син бит фишкаң бар, аны сикереп куясың бит сен. Бұл темпқа туры келмеген. Син туры китер давай, 5 балл өчен туры китерә кирәк. Димәк, Азат Фазлыев махсус парта тапшыруында поездда җырына кушылып биячәк. Поезда. Значит, поезд китеп. Поиск, давай, китек. И 1, 2, Вечный путь, железные струны души, Давай. И сикереп куярга онытма. только пиши мне. Болды ма? Sorry, I'm Мен хотя бы sorry. шо айттырып алайын мен балаларымды. 5 баллны күрәсезме? Теге, давай мин дип торган кеше һәрвакыт ала ул үзенекен, диме? Бал алам ул, бүтән 5 балл алам. мы? Давай мин дип торган кеше. Ну плюс 5 балл. Без инде әйттек, җырның исеме поездда, башкаручысы Женя Трофимов. Димәк, әйдәгез икенче җырга күшик. Рәхмәт. Güzel idi. Ne? İnciv. А? İnciv түгіл. Инзива. Әйе. Инзива. Элек Тавышынан белдең. Мында қолын айтқандар тавышынан. Юк, әгәр дә без аны аерым тыңласак, аны Аша. шуны нишкә тавышы. Әйериме аерым гына тыңлап карарга, менә Инзиваның тавышын Азатка хәзер избатлап күрсәтер өчен. Рәхмәт бик зур. Аяз хәзер шокта утыра, чөнки Аяз беренче тапкыр ишетә бу җырны, әйме? Русча вариантын танып алдыңмы? Таныдым, но белмейм шул тыңлаган юк. Ну, җыр таныш, әйме? Танышы, я. Тута куйгыза. Ярыма тагын. Әйдә, ярый. Мен Син әгәр дә белсәң, Аязга ярдәм итә аласың. Юк, миндә җырым белмим. Идеальная пара. Мы идеальная пара. Мы идеальная пара. Ты жыршума? Yok. İsim, Elvin etti, jırma ismini etti. Мы идеальная пара. Как? Шоколадка. Молодец! Молодец! Аязга біз 1 балл бирәбез, чөнки ул шоколадка диде. Егетләр, әйдәгез, кемгә ничә балл икәнлеген билгелик хәзер. Туктале, безнең бит 3нче җырыбыз бар. Жыр бетмәде менә. Тыңлыйбыз. Илназбах. Аяз bundan da şokta oturatı. Илназбах. Татар эстрадасын таный коллегасы. Аңлай ярагымны. Анан соң тегесе современный хәзер генә җырлый башлаган рус артисты түгел. Yok, әйе, ул күптәннән җырлый. Ул легенда. Ул легенда. Ул легенда. Куеп аламыз азгына. Куеп алабыз, угадай мелодия бар монда, куеп алыйк. Тавышы.
Подсказка моңлы жырларым бар. Mana İlyas Yılmaz kısacı как будто бы. Bu İlyas'ın jürü түгел. Ну, İlyas'ın jürü. Resmen нәрсе кімге нәрсеге шап кетті. Әйе. Әйде, подсказка берейік. Ай подсказка бересіз. Айда бер. Кімге Подсказка. корниларға шап кетті. Айда. Корни түгел нәрселер. Звериға шап кетті. Кімге? Звериға да шап Жоқ. кетті. Тегі жырларының ритмлары шындай инструментальный яқтан. Булыш әзір екен айдан. Ол жер слово пацанада ойнады бұғай. Жыры исімі Назаре түгіл ме? Әйе. Әйе. Назаре. Шума? Әйе. Басты. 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 Әйтем бит басты. Ну, слушай, Назаре сериалны әйткеш, шундук Аяз дұрыс жауап Же берді. бас деп қышқырмансың мен бас алып. Бас. Әйдәгіз шутлық мұда бик қызу барды әлігі ойын, кімдір жыршыларының исемдерін әйтті, коллегаларын атады, кімдір жырларын әйтіп бер алды. Ике түрлі қошып санасақ, бізнің 9-ға 4 болды есе. Ләкин Аяз, сен әлі әтейіңні қуып тұтып ұза аласың. Болашақ сенің шундай шансың. Біз шираттағы турға көшеміз. Үшінші тур скуф. Нәрсе? Сүзләр күрәсіз, уйлыйсыз, фикерлисіз. Экранда бірнеше категория шыға. Һәр бір категория астында сленг қошырылған. Қатнашушыларға бары тек аны аңлатып берерге керек. Һәм дұрыс аңлатма 1 балл кетірә. Қазір экранда бірнеше категория шығашақ. Һәм сіз категорияны сайлап, шундағы сөзні аңлатырға тиіш боласыз. Қайсысын сайларға тілейсіз, шунсы сайлағыз. Башлаймыз Аяздан. Бар біздің 90-шы еллар сленгі бар. Бүгінгі күн сленгі, Бар. татарша сөзлер. Һәм аббревиатура. Қайсы сайлайсың? Әйдәгіз бүгінгі күн сленгі. Ең жеңілесініңше, әйда кеттік, бүгінгі күн сленгі. Сигма. Сен яратасың бұл жерні? Йоқ. Нешлеп, аңлатығыз әлі меңа, нешлеп, ойдан да айтам мен. Ол сөз жырдан келмегенін. Сен бұл сөзін нәрсе аңлатқан білесіз ме, Озат әфәнді? Мен аузымнан жауап тұрсам ярай ма? Мен де мұнда аузымды еуіп тұрырға мәжбүрмін. Ешлерге сөз берейік. Әйе, ешлерге сөз Біз берейік. не үлкен кішілер. Сигма? Мен бик дұрыс аңлаташын білмеймін де. Ол кішіге бітіне бірге все равно деген сөз енді. Барыбір. Бары-бір. Менға барыбір. Кішіге барыбір. Аяз, міне сен қазір 5 сленг сөзін әйтсең, сенға біз 5 балл береміз. Әйе, һәм сен әтейіңні қуып тұталашақсың. 5 сленг сөз. Біз сана барамыз. Үйге қайтасың бар. Бірінші кринж. Кринж. Екіншісі краш. Сен кімде болса крашың? Білмеймін. Скуф. Озат жерлі тұрайды. Фон. Янарыңа да шақырмайсың, ұнытырға да ереке бермейсің, есім кете шуңа, мен кем екен сеңа, әйтсәң иде бары дірісін. Төртінші сөз лол. Лол енді һәм бесіншісі альтушка. Альтушка. Мен қойшана білі, аңлан кіші көп отырам, мен бірсін де аңламын. Бірсі тұрда барған сөзі білмеймін де. Әйдәгіз тағын категорияларын ашып барайық, менде сөздер бар екен. Әйе, Озат қазір сіз сайлайсыз. Татарша енді мен башқа емін. Татарша сөздер. Мәрмәр. Мен аңлатырады ішпейтін мәрмәр. Әйе. Мәрмәр деп моторлық мәрмәр дес. Матур, болайын долай, Ол мәрмәр ол материал. Әйе. Мәрмәр тұқыма деп әйтелер мән үшін. Жоқ. Нәрсе андай білдім. Менә сен қай йорт төзейсің? Сенің басқышларың не анда? Мәрмәр. Нәрсе бет, мрамор. Үдіріс. Мрамор бет енді бұл қимәтлі таш деп әйтім мән. Қимәтлі, сен білесіңдер енді исі олған кіші Исі мәрмәр. олған, бұл бір Мәрмәрдің қимәтлі квадрат метрі таш. неше сум, Азат Фазлиев жауап бере. Қимәтлі таш, бұл жиһазларны матурайтыр үшін, Әйе. үйлерді түзір үшін, түрлі жерде қоланар, бұл бір қимәтлі. Бұл бар жерден шықмай. Натураль таш, Натураль мәрмәр, таш. мрамор була. Жауап дұрыс. Аббревиатура 90-шы еллар сленгі ма? Айтайсың аббревиатура. Аббревиатура. ЦСКА. Центральный спортивный
Клуб армия. Бинго. Evet. Futbolni siyrekkina qarasa da, ballay biyular bilan shug'ullansa da, Oyaz birinchi topqirdan aytib bera oldi. Shunga ko'ra Ozod ayda 90-yillar sizlardan so'yladi. Yershaqlarga qaytib kelik. Yaşığımere bir uzağış. Орышымны... Покумекать. Покумекать. Бон, теге... Сөйлешіп алырға деген... Сөйлешіп алырға деген көбеген. Плюс 1 балл. Озод Oyaz соңғы тур трендтан қалышма деп аталам. 4-нче тур трендтан калышма. Катнашучының һәрберсенә тартма тәкъдим ителә. Аларда бүгенге көндә яисә үткән заманда актив кулланылган җайланмалар пашырылган. Катнашучылар алар ярдәмендә без кушкан җәзаны үтәргә тиеш. Катнашучылар күпме балл тели, шуның кадәр сорыйлар. Әмма инде җәзаны үти алмыйлар икән, әлеге баллар моңа кадәр җыелган гомум исәптән тартып алыначак. Менә сезгә 2 тартма чыгарылып куелды. Һәм сез ул тартмада бренди тренд күрәчәксез. Күрәчәксез яисә иштәчәксез. Әлегә бер белән нәрсә эшләп буласын сезгә күрсәтергә һәм аңлатырга кирәк. Ул аңларга тиеш. Юк, ул үзенекне аңлата. Бу шундай бер әти ди. Син ачасың да нәрсә икән син аңлатасың. Син аның заманыннан, аңа синең заманынан әйберләгәчәк. Аңлайсыңмы? Һәм монда сез үзегез күпме балл телисез, шуның хәтле сайлап куя аласыз үзегезгә. Ләкин ул балл, сез сорый торган балл, сезнең балдан зуррак булырга тиеш түгел. Хәзер сездә 11 балл, ә синдә 10. Димәк, максималь син 10 балл сорый аласың, син Озод 11 балл сорый аласың. Без сезгә ул баллны бирәчәкбез, дөрес җавап бирсәгез. Ә дөрес җавап бирмәсәгез, шуның хәтле баллны алып атачакбыз. Ничә балл бирәсең үзеңә? Булсын, 1 балл. 1 балл. Ярар, тыйнак кына 1 балл. Без тыйнак айны. Алып атсак, бу хәйләкәр име? Бер генә балл югалтачак. Так, Oyaz? 2. Булар фазлы. 1-2 дип кына кешеләр 10 диләр безгә килгәннәрдә. 1-2-0,5 сезнең хариш. Аны баны калпкырып алмаштырып буламы? Кемнән башлыйбыз? Тартманы башта Oyaz аша. Син тартмада A4 кәгазе һәм син аны кулланып карап ясарга тиешсең. Oyaz, син әгәр дә карап ясый белмисең, самолет ясый аласың. Әйдәгез игътибар белән карыйбыз. Oyazга нәрсә ул ясар икән? Нәрсә ясар икән? Монда самолет әзер име? Самолет күп бит инде бу. Монда эчендә нәрсәдер бар, име? Ikigizden birigіз дөрес ясамыз икән. Нормально име? Oyaz, самолетка ошаган. Минемчә бу шундый трансформер. Бу әйләнә ала, легким движением руки, менә әйләнә ала бу карабкада. Бу безнең иллюзиядан, безнең күз аллыдан һәм фантазиядан тора. Менә моны сез карап итеп тә күз аллыгызга китерә аласыз. Моны сез шляпа итеп тә күз аллыгына китерә аласыз, Панама. Бу булырга мөмкин розочка күлмәктәге. Бу булырга мөмкин йөрәк, мәсәлән, менә монда. Шей, симәнкә салырга төкерергә. Шуңа фантазия, җәмәгать, фантазия 2 балл синеке, Oyaz. Атасына кайтабыз. Хәзер тартманы Озод Фазлыев аша. Айда башсына бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах. Монда минем генас. Иншалла тишме була? Монда синең фотографиялар. Минем фотография. Озодның кичкенә вакыты. Син беләсеңме нәрсә икән? Әйтмә. Озод хәзер безгә камерага күрсәтте бу фотографияларны. Исемнәрен әйтергә тиеш. Исемнәрен атаса, без аңа баллар бирәбез. Димәк, иң беренчесе ул Кос. Әтне районында майлы казы. Озод каз диде. Дөрес түгел дип әйтеп булмый бу каз. Кос бит инде нәрсә бит инде. Аны хәзер заманга туры китереп нәрсә диләр? Гусь. Гусь? Һәм ул каз белән сәчне? Бийләр. Кочаклыйлар. Кочаклыйлар. Нәрсә әйтеп бирдең? Һәм ул шуңа күрә гусь. Гусь кыш. Гусь кыш. Юк, русча гусь. Һәм шуңа рифмасына туры китер. Гусь. Аб. Ни? Ти әйтеп бирә алмыйлар, битен лаш Озод әйтеп бирә алмый. Гусь. Әйтеп бирин. Обнимусь. Гусь обнимусь. Сездә бармы шундай?
Bu gitme. Әйе. Yok. Sizde qoz yok da? Siz nasıl bir şoklaştınız? Bizden Marazilka'da kost. Oy. Vay birisi belş içinde. Marazilka'da kızı yoktu da menimçe. Gittik mi de? Gittik дальше. İzleyelim. Так. Barbie. Mıdı Barbie bulsa? Biraz korkunç bular. Yok bu Barbie tugul. Ben bilmem gülnaz. Senin balanda Zifada şunda kurşak var mı? Yok. Bu neyde kurşak? Lol turimi. LOL. Dürüst. Lol işten Sen var. yerden Naka. bitti. Naka işten mi lol diyen evvel LOL. işten var. Әтистен yerden bitti. Yarın sonlıyız. Zifan бар ол. Zifa'nın var diyor. Var. Kim Azat alıp verdi mi? Әйтеуір алып берді. Azat sen barıp LOL kurşağını algansın. LOL iken bilmegensin. Etneşi bir. Etneşi bir broiler buluğa hazırlanı. Bu broiler kurşağını bu urdek. Azat. Urdek mi diyor? Şibidi urdek bit bu. Bu urdek mi? Bu urdek ismini çek. Білмеймін. Kızlara lala fan fan deyip yürütlerler. Kızlar bir tane. Biz ürdekli bir şey biz. Ben bir kızlar şahit bir şey tanımıyoruz. Tak gittik alga tamam. Nansı bursuk diyor. Ne ormanlarında yer yitiren palasarada yerden bursuk. Kora bu tortmadagi bütün bir etnede yürüy bulup çıktı. Urdek. Bizim tabiatımız büyük boy. Bizim Etnede hatta halkımız LOL kurşakları yürüy. Bizim halkımız tırış. Ha bu Ürdekler bursak. astırıyorlar, bütün narsa astırıyorlar. Özü bizimkin naturalni produkt. Natural, siz bursakını da okşayın ben ne gafı ediniz. Bursuk bizning tabiatımızda, ormanlarımızda maturluk. Palasalarımızda yürü. Yok, anne bu işlemde bursak mısın bu? Bursukta ne? Bursak bütün barsuk. Barsuk Bu kanallarda. barsuk tugel. Bu nasıl? Bursak bütün koralı aklı. Sen, Bular. sen tüleynler bilen bütün başlamadın. Yok. Pingvinler bilen. Koralı aklı bursak. Bilmeyim, ben bunu bilmem. Bursak da bu bağırsak gibi değil mi? İsimler bilesiniz mi? Ben bilem. Azat bilmi. Ben bilem, sen bilesin mi? İyi. Sen bilesin mi? Білем. İlyas kiyedir mi futboldan kim? Yok. Yaratmıyor mu? Kızlar kübrek yaratan. Teki edebiyat ekürmeyin. Ayda ettiğin yerde bitip jiber bu. Капибара. Kapibara. Kapibara. Ay. Nişige gitti? Kapibara. Tartışması kapibara bu. Tepibara. Azat, biz sana bir de bal birisi tuguliydi değil mi? Lakin rejissör etti. Tegen Marazilka'da kazan. Şayet tıvıyaklarına kilip lekse olay olay. Biz sana 50 bir balını birimiz dedi. Kos kilgeçkine. Feniz kos kileşek. Kileşek mi? Kileşa. Kileşek. Kileşek. Уже kileşek kanet neden? Bereske pavartında. Plus bir bal birimiz Azat'a. Allah rahmet eylesin. Tak. Kozum kutkardı. Demek bizning balalar 12'ge 12 kelib chiqdi. Ничего шулай боласың ул безнең. Менә бит ихластан, чын ихластан бара бит безнең көрәш, бара безнең батл. Тирли монда, искә төшерә, уйныйбыз һәм нәрсә тигез килеп чыга. Үзегез күреп тордыгыз. 12 барысы да гадел. Sana kardı. Казны санамаганда. Kozun. Hele koz yolda. Нәрсә эшлибез хәзер? Хәзер әйдәгез, сезнең менә өстәлләрегездә маркерлар бар. Һәм сез шул маркер белән үзегезнең исемегезне яза аласыз Partığa партага. evet. Рөхсәт. Без укытучылар, biz карамыйбыз. Biröde yazmazlığı deyip yazıp kaldı. Айда күзеңне каплап без укытучылар, без күрмибез бу әйберне. Yo, мен күрәм. Biröde yazmazlığı deyip. Анда біреуде язмаслык дип сиңа әбри язып калдырды, күрдеңме, дөньялар хәтле. Ebre'de yazgan. Но Лейләгә җитми Лейләне Бакта кара. язган. Кып-кычкына Лейлә үзеннән дә зуррак язу калдырды Лейлә Таишева. Димәк, 5 билгесен бүген икегезгә дә куябыз, ләкин без булай гына теге кагазгә ручка белән куймыйбыз. 5-не оригинал итеп, истә калырлык итеп бирергә тырышабыз шушы 5-не. Һәм без сезгә Джексон Поллокның менә шундый картина номер 5 дигән фотосурәтен бүләк итәбез. Allah rahmet eylesin. Азат, я бигәш синең бик итәгатьле, мәрхәмәтле һәм рәхмәтле булуың. Bir rahmet. Дан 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 дан. İyi misin? Senin bulmanga. Jackson. Аяз итә рәхмәт, синең бүлмәңә булсын ди. Яни әнигезгә кайтарып бирерсез. Без җиңдек ди. Асымны бик озаклап карар булып тор, нәрсә бу, нәрсә бу. Tek kazı turu başımaz bir kez oldu. Алсы китер казны без сиңа картина номер 5 алып кайттык диярсез. Бүген бездә Азат һәм Аяз Фазлыевлар булдылар. Без сезнең белән саубулашабыз. Киләсе дәресләрдә күрешербез. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Рәхмәт. Güvenlik aç. Сен кулларың тугып беткән. Борчылдыңмы әллә сен? Юк.